фәнни тикшеренү эшләрен яраткан балалар бездә катнашалар. Я сегодня решила побыть экскурсоводом. Безгә бик ошый, безгә бик престижный. Немцы также их прозвали «ночные ведьмы». Бүген 1 июнь халыкара балаларны яклау көнендә Милли музей кызыклы гына бер чара үткәрә. Казаныбызның төрле мәктәп гимназияләрендә белем алучы укучылар музей экспонатлары турында үзләре сөйләп экскурсия үткәрә. Ничек үтә икән бу чара дисезме? Бергәләп карыйк. Бүген сездә үткәрелә торган шушы экскурсия ниндирәк чара ул һәм аның әһәмияте нидә? Татарстан Республикасының Милли музеенда хәзер инде 2нче ел рәттән музей мөмкинчелекләр мәйданы исемле шушындый гүзәл күркәм чара үткәрелә. Бу инде балалар өчен шундый файдалы мәгълүматлар бирә торган, тарих, туган якны өйрәнә торган һәм дә киләчәктә үзләренә һөнәр сайлауда да ярдәм итә торган шундый чара. Казан шәһәренең төрле мәктәпләреннән килгән балалар музей эшен яратып, шундый фәнни тикшеренү эшләрен яраткан балалар бездә катнашалар. Киләчәктә дә алар шушы музей эшенә якынайыр, тарих белән шөгыльләнер, тарихны яратырлар дип дигән шундый өметтә калабыз. Кызлар, сәлам. Сез бүген бирдә экскурсия алып барасыз икән. Гомумән нәрсә турында сөйлисез бүген экскурсиядә? Ничек татар халкының Октябрь революциясе кадәр мәгарифе туды, ничек булды, шуның турында сөйлибез. Мәдрәсәләр турында, новометодный мәдрәсәләр турында, иң беренче мәктәпләр турында, кызлар мәктәпләре турында. Сезгә гомумән ошыймы соң менә бу экскурсовод булып эшләп карау? Безгә бик ошый. Национальный музейда эшләү ул бик яңа опыт бирә безгә. Шуңа шатланып монда эшлибез. Я сегодня решила побыть экскурсоводом. Я рассказываю о татарских предметах, которые находились в доме. Смотри, это самовар, это я знаю, это Котелок. Это котелок. Это называется маслобойки, это зернотерка и это тоже. Еще здесь у меня есть кочерга и ухват. С помощью кочерги разжигали уголь в костре, а с помощью ухвата брали котелок. Сезнеңчә, мондый чараның әһәмияте нидә һәм гомумән мәктәп укучыларына аларда катнашу кирәкме? Без ел сайын бу чарада катнашабыз. Без инде монда үзебезнең гимназиядә әзерләгән экскурсоводларны китерәбез. Әһәмияте зур, әлбәттә, монда информация бик күп, балаларның белемнәре дә арта, тарих үзебезнең тарихны белүдә бик арта. Бу инде безнең булган музейларга өстәмә информация дип әйтергә була. Шуның белән без бик теләп катнашабыз. Минем исемем Булат. Мин бүген самолет турында сөйлим. Димәк, бу сугышта булган чын самолет, әйме? Әйе. Кемнәр очкан ул самолетта, Булат? Отважные летчицы, они воевали в 46-м гвардейском Таманском авиационном женском полку. Немцы также их прозвали «ночные ведьмы». Бу самолетта Макба Сыртланова очкан. Сиңа ошыймы менә бүген шулай экскурсия алып бару? Әйе, ошый. Ребят, как ваши дела?